İstanbul malайы. Повест. 3 bölük. Min limon satушыны süymeymin. Тұра-бара Құмқапы бистесінде yaşauşu әрмәннәр, күртләр, греклар, түрікләр янына бірәм-бірәм татар гаиләләре үстәлде. Чөнки Истанбулның башка җирләре белән чагыштырганда аренда акчасы түләү түбәнрәк иде. Бер татар авылыннан чыккан 6 гаилә, алардан ташкандагы татарлар оештырган ательеларда эшләүче ялгызаклар шушы бистәдә бакытлыча яшәү урынын тапты. Барлыгы 40-ка якын татар җыелды. Үзара аралашып, татар җәмгыяте оештырган чараларда катнашып яшәделәр. Җәй көннәрендә атнаның һәр якшәмбесендә диярлек очрашалар, поездга төялеп, Küçük Şəkməzə күле буена ял итәргә китәләр. Хөсәен белән Сәрбинасының улы Мәхмәт шунда йөзәргә дә өйрәнеп кайтты. Тагын бер яраткан урыннары бар. Истанбулның Шишле районында Япония мухаҗирләреннән саналган Яткар җинниләре яши. Хатыны Мафия исемле. Мафия дип йөртәләр исемен. Әмма ул мөгаен Мәхфиядер. Гадәттә төрекләр Г хәрефен аерым басып әйтеп тормыйлар. Шуңа күрә дә татарча Мәхфия исеме Мафия булып китүе бик мөмкин. Яткар абзыйның бер шәп кенә гадәте бар иде. Ай сайын диярлек татарларны үзенең өенә җыя. Үзе фольклорчы, рәхәтләнеп бии, җырлый, башкаларны да өйрәтә. Ул арада хатыннар мәш килеп пәрәмәч, бәлеш пешерә, пилмән ясарга өлгерә. Жизненең исә фирменный рызыгы балык көфтәсе, котлеты. Япониядә яшәгәндә өйрәнгән икән, шуның белән сыйлый кунакларын. Жизни өендә узган очрашулар, күрешү, хәл белешү, ял итү кебек кенә тоела. Алайда татарларга бер-берсен югалтмый яшәргә көч бирә иде. Милли ризык, миллекләр, ата-бабаларыннан күчкән җирсү хисенә, хәтер төпкелләренә яшеренгән сагышка дава төсле. Мәхмәт кебек аяк астында уралган бала-чагаларга исә тәмле кош теле пәрәмәч кенә булсын. Құмқапыда төрле милләт яшәгәнгә күрә, бистәдәге балаларның тышкы кыяфәтләре бик нык аерылып тора иде. Үзләре бер-берсенең йөз, төс төрлелеген һич абайламады. Алай гынамы, әле кем кыз, кем малай икән бутаучылар бар иде. Галәмәт бер бистә иде. Әле кайчак җыелышып мәчеткә баралар, кайчак бу балалар чиркәүгә дә китеп баралар. Менә Мәхмәтләрнең каршы күршеләре грек малае Христос. Аның әнисе Марика исемле. Энә ясарга ярата торган апа. Кемгә кирәк хәзер барып җитә. Энә кадап кайта. Укол кадый. Марика апа баласының кыз булганын бик тә теләгән икән. Шуңа күрә малае Христосның чәче кызларныкы кебек узын. Хәтта Мәхмәт һәм бистәдә башка балалар белән фотога төшергәндә аңа әнисе итәк кигезә иде. Мәхмәтнең әти-әнисе арендага тоткан өйнең 2нче катында йорт хуҗасы әрмән гаиләсе тора. Балалары Мәхмәттән берничә яшькә генә зур. Бер көнне өй хуҗасы Сыранум ханым малае Манук кызы Галета белән Капы бистәсенә барырга җыенды. Өстәвенә өй тирәсендә уйнап йөргән Мәхмәтне дә үзләре белән ияртергә теләделәр. Сәрбиназ каршы төшмәде, рөхсәт итте. Әйдә йөреп кайтсын, чит кешеләр түгелләр. Шулай итеп, Сыранум ханым үз балалары белән бергә Мәхмәтне Капыны бистәсендәге әрмәннәр чиркәвенә алып китте. Мәхмәт чиркәүдәге чишмә янында бераз уйнап әвәрә килгәч, бакчадагы башка малайны күреп алды. Поп малае кечкенә педальләре аяк белән әйләндереп йөртелә торган машинада йөреп маташа. Янына барып, бистәдә яшәүче әрмән дусларыннан утып калган сүзләр белән эндәште. Шулай танышып киттеләр. Мәхмәт кайтып киткәнче машинада йөрде. Кичкә таба исә яңа бәхет елмайды. Урамнарында бик тә шәп, һөнәрле лимонатчы абый яши. Шуның һөнәренә кызыгып үлмәле. Көндә тәмле лимон суы, лимонад эчеп яши торгандыр ул. Урамда тирләп пешеп уйнап йөриләр иде. Кул арбасын тартып кайтып барган лимонатчы абзый бөтен балалар ишетерлек итеп кычкырды. Әй, балалар, килегез, лимонад бирәм. Лимонад? Бушкамы? Әйе, килегез, бөтенегезгә җитә. Сатуы бармады бүген. Лимон суы шактый калды. Иртәнгә инде ул эчеп чыгачак. Барыбер сатарга яңасын ясыйсы. Амынысын һич исраф итәсе килмәде.
балаларны күреп алгач шатланып куйды. Менә шуларга өләшсә, әрәм булмас. Мәхмәтнең гомерендә шуның кадәр күп һәм тәмле лимон суы эчкәне юк иде. Корсагы кабарып чыкканчы эчте. Башкалар да калышмады, әлбәттә. Әтисе эштән кайткач, кичке аш вакытында лимонатчы абыйның тәмле лимон суын әллә ничә кат мактады. Галәмә төшәп эш кылырга җыенганда истәде. Әти, без малайлар белән иртәгәдән башлап көндә урамда лимонатчы абыйның кайтканын көтеп торачакбыз. Әтисе җавапка елмаеп шаян җыр әйтте. Бак, улым, лимон суы яратсаң, менә бу җырны да өйрәнергә кирәк сиңа. Әткәй, башым бик авырта. Әткәй, башым бик авырта. Ай, бәпкәм ни булды, вай, бәпкәм ни булды. Ай, бәпкәм ни булды, vay, бәпкәм ни булды. Limonçuga бирермен, limonlap çay içersin. Alay dememin, min limonçunu sibimin. Alay dememin, min limonçunu sibimin. Ətkəy başım bik avırta. Ətkəy başım bik avırta. Ay, bәпкәм ни булды, vay, bәпкәm ни булды. Sevdəgərgə бирермен, күндә акча санарсın. Alay dememin, min sevdəgərni simemin. Alay dememin, min sevdəgərni simemin. Ətkəy başım bik avırta. Ətkəy başım bik avırta. Ay, bәпкәм ни булды, vay, bәпкәm ни булды. Bir galimgə bирермен, күндә kitap okursun. Alay diyemin, min galimni süyemin. Alay diyemin, min galimni süyemin. Alay bulsa birgələşib, kilinni toylar yasayık. Alay bulsa birgələşib, kilinni toylar yasayık. Шуннан да, малай шалайлар кичләрен урамда лимон суы тагын сатылмасын иде абзыйның, дип теләп, өметләнеп көтеп тора башладылар. Әйтерсең, теләкләре гомергә тормышка ашмастай. Лимонатчы буш савытлары тезелгән кул арбасын сөйрәп кайта да җитә. Шуннан Мәхмәт әтисе өйрәткән җырның истә калган кадәрен көйләп йөри башлады. Әткәй, башым бик авыртадыр. Әткәй, башым бик авыртадыр. Мин лимонатчыны сөймимен, мин лимонатчыны сөймимен. 3нче бүлек тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Укыды автор Айзирә Кәриева Акчура.